Халык проблемаларын хәл итү көнүзәк мәсьәлә булып тора. Шул максаттан чыгып, февраль уртасыннан башлап, районның авыл советы авыл биләмәләренең үзәк авылларында хакимият көннәре үтә. Анда район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, аның урынбасарлары, дәваханә, ветеринария станциясе, элемтә үзеле, мәдәният, полиция бүлекләре, җир кадастр бюросы, янгынга каршы дәүләт хезмәте, юл җәмәгатен берләштергән эшче төркем вәкилләре катнаша. Алар урындагы халыкның борчыган мәсьәләләре белән таныша, аларны хәл итү юлларын барлый. Бүгенге көнгә авыл халкы белән күзгә-күз очрашулар 15 биләмәдә оештырылды. Кешеләр нигездә көнкүреш калдыкларын чыгару, юлларны төзекләндерү, саулык саклау мәсьәләләре буенча сораулар күтәрде. Карабаш авылында яшәүче халык су һәм җылылык белән тәэмин итү, пой җирләре турында сораулар яңгыратты. Кайсы бер сораулар урында ук хәл ителде, кайберләренә озаграк вакыт таләп ителәчәге җиткерелде. Хакимият көннәре әле дәвам итәчәк. Алдагы атнада Аккүз, Исанбай, Ябалак, Яңа Аю, Базатамак, Андреевка авыл биләмәләрендә үтәчәк.